Этей ауыл билемесіне қораған Телепен ауылында бүгінгі күнде 270-тен артық кіші ғұмыр кешері. Мұнда яшәүче һәркем ауыл ортасында орнашқан социаль комплекс белән бәйле. Нәниләр балалар бакчасында тәрбие ала, авырып кеткәннәр фельдшер ярдәме артыннан ФАПка ашыга. Бәйрәмнәр җитсә, барчасы да мәдәни учакка күңелле итеп ял итәргә җыела. Тормыш үзәге булган бу бина күптән ремонт сорый башлаган, бигрәк тә түбәсе искергән. Әлеге проблеманы күтәреп, Теләпәнлеләр ППМИ программасына кирип китә. Башлаган эш биткән эш дигәндәй, бүген инде нәтиҗәсен күреп сөенәләр. Бүгенге көндә нык кирәк менә безгә авылның яме, детсадлар эшләй, пунктлар эшләй, клублар эшләй, нинди ям биреп тора. Авылның бер яме. Пунктта менә реальный дело буенча пунктны да матурладылар. Нык матур менә киләсе елга клубның эчендә шушы реальный дело белән эшләрбез дип Әйтергә кирәк, проектны тормышка ашыруда халык бердәмлек күрсәтеп үзенең финанс өлешен керткән. Шәхси эшкуарлар Альберт Рамазанов, Дамир Хасанов, Руслан Сабиров спонсорлык ярдәм күрсәткән. Руслан Нурмөхәмәтов җитәкләгән Илеш ПМК җәмгыяте ремонт эшен бар таләпләр буенча кыска вакыт эчендә башкарып та чыккан. Шушы көннәрдә барлык ишекләр дә яңартылып чыгачак дип белдерде биләмә башлыгы. Bütün yerine yağmur, su utub oturgan tübelerle Allah'a şükür şu halk inisiyativası bilen принимать решение bilen PPMI программасы bilen şu tübe bu yıl yabılıp koyuldu. Buna şaplı, ditsatның derzelerini oluşturulganı, 5. yıl FAP'ны ür-yana itip işlenganı, şu binanın şuşulay avulunun bir көркем jeri bulup kalığı. Onu jimirilүүден саклау менә безнең өчен халык өчен бик әйбәт булды. Гомумән район буенча барлык авыл биләмәләре дә берәр проект белән урындагы инициативаларны яклау программасына керә алды. Шушы көннәрдә халык башкарылган эшләргә йомгак ясый. Бу инде район буенча тагы 22 мөһим проект тормышка ашырылды дигән сүз. Программа поддержки местных инициатив буенча быелгысы елның конкурсында җиңгән башлаган эшләрне тәмамлап киләбез. Күптән түгел Бастамак авылында, Шуяташ авылында үткәргән су шелтәрен кабул иттек. Гомумән алганда район буенча мәктәпләр белән, социаль-культурный комплекслар белән, балалар бакчалары белән булган объектларда эшләр тәмамланды. Яңартылган мәдәни социаль үзәкне котлап, Теләпән талантлары авыл урамнары буйлап җыр моңнарын яңгыратты. Авыл тормышы өчен янып торган активистлар район хакимияте башлыгының рәхмәт хатларына лаек булды. Алина Хадимуллина, Ренат Хадимуллин, Илеш телерадиокомпаниясе.